Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. 2016 елның 1 гыйнвар көнендә Теләшин форум мәгълүмат үзәге үзенең 15 еллык юбилеен билгеләп үтте. Юбилей уңаеннан Теләши газетасын укучылар арасында махсус бәйге игълан иттек. Әлеге бәйгегә нәтиҗә ясар вакытта килеп җитте. Конкурста җиңүчеләрне барлауда миңа Кыш бабай һәм Кар кызы ярдәмгә килер. Хәерле сәгатьтә башлыйк. Бәйгедә 107 кеше катнашты. Әлеге кешеләрнең исемнәрен без Кыш бабайның капчыгына салдык. Хәзер мин уйнатылачак бүләкне әйтермен, ә Кар кызы бәхетле җиңүченең исемен атар. Иң беренче бүләк итеп уйнатыла DVD-диск музыкаль бомба. Җиңүченең исеме Мухаммедзянов К. Балыклаулы. 65-нче номер. Котлыйбыз. Икенче бүләк DVD-диск яңаның яңасы, яхшының яхшысы. Рахматуллина Альбина Казаклар. Өченче бүләк DVD-диск заманча клиплар. Бафин Илфат Теләче. Дүртенче бүләк Теләче радиосына ярты ел дәвамында бушлай бер котлау бирү мөмкинлегенә сертификат. Салихов Рәшит Улымәтәскә. Бишенче бүләк Пыяла туңдырма бакалары. Ибрагимова Зөлфия Теләче. Алтынчы бүләк Домино уены. Улымәтәскә Язилә Хайретдинова. Улымәтәскә Җиденче бүләк Сыйфатлы өстәл япкычы. Валия Ахметова К. Теләче. 8нче бүләк Пыяла салат сауыты. Дәүләт Шына Гөлчәчәк Теләче. Теләчедән Гөлчәчәк. 9нче бүләк махсус Теләче газетасыннан сувенир мендәрчек. Бу бүләк безнең савышка китә икән, Айрат Альтапов дигән. Яраткан укучыбыз өчен махсус эшләтелгән мендәрчек. 10нче бүләк ипи савыты. Олынасыдан Әхмәт Шина Мөнире. 11нче бүләк Пыяла чәйник. Мау бүләк безнең Теләчегә Райхана Байфиева. 12нче бүләк ультралайт өстәл лампасы. Әлеге бүләк иясе Кара Ширмәдән Айгөл Хаҗиева. 13нче бүләк итеп без янәдән махсус сувенир мендәрчек уйнатабыз, Татарстан гербы төшерелгән. Музафарова Сөмбел Шәтке. 14нче бүләк кофейник. Әлеге бүләк иясе дә Теләчедән Эльмира Кудбусова. Юк инде, никтер чыкты бит. Кала. Ничек ала инде? 15нче бүләк стена сәгате. Күкшәдән Илсияр Сәләхова. 16нче бүләк су чистарткыч фильтр. Аланнан Гөлсинә Кыямовага. Әлеге бүләк. Һәм чираттагы сувенир мендәрчек махсус Теләче газетасыннан. Күкшәдән Гөлия Сабирҗанова. 18нче бүләк көйдерми торган өслекле таба. Максабаштан Усманов Җәлил дигән кешеләре бүләк.
6-нче бүлек плед. Теләшедән Миләүшә Миңнуллина. 20-нче бүлек кулдан эшләнгән махсус теләче газетасыннан сувенир сәгать. Фатихова Резидә. Теләче. 21-нче бүлек смешные цены кибетеннән товар алу өчен 1000 сумлык сертификат. Айдар авылыннан Лилия Шәйхетдинова. Тагын бер сертификат уйнатыла. Смешные цены кибетендә товар алу өчен 1000 сумлык сертификат. Басса кемдә моны? Теләшедән Валиева Светлана. Котлыйбыз. Һәм тагын бер сертификат смешные цены кибетендәге товар алу өчен 1000 сум. Үзәктән Фәнил Корбанов. Котлыйбыз. 24-нче бүлек фотограф Энҗи Касимовадан бер бушлай фотосессия өчен сертификат. Теләшедән Гөлнара Хисамиева. 25-нче бүлек фото ателье үзәгеннән товар алу өчен 1000 сумлык сертификат. Балыклы авылыннан Әминә Сафиуллина. Чираттагы бүлектә фото ателье үзәгеннән товар алу өчен 1000 сум. Күкшәдән Гаязова Әлфия. Һәм 27-нче бүлек фото ателье үзәгеннән товар алу өчен шулай ук 1000 сумлык сертификат. Теләшедән Әхмәтҗанов ИИ. Хәзер игътибар, без төп бүлегебез ультра кәрәзле элемтә челтәре үзәгеннән 2 сим-карталы Lumia 532 кәрәзле телефонын уйнатачакбыз. Булгатып алыгыз. Теләшедән Гөлсинә Шарифуллина. Котлыйбыз. Афәрин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шуның белән Теләче информ мәгълүмат үзәгенең 15 еллык юбилеена багышланган бәйгебезгә нәтиҗәләр ясалды. Без чын күңелдән әлеге бәйгедә безгә ярдәм күрсәткән иганәчеләребезгә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алар ультра кәрәзле элемтә үзәге җитәкчесе Линар Шәйхетдинов, фотоателье Теләче салоны җитәкчесе Миннехаҗи Салихов, смешные цены кибете хуҗасы Назим Агамалиев, электроцентр кибете хуҗасы Гөлназ Кузьмина, фотограф Энҗи Касимова, Саба районы Байлар собасында Илфани Сәүдә үзәгендә урнашкан Ихлас кибете җитәкчесе Лилия Вафинлар. Барчагызга да бик зур рәхмәтләр сезгә. Ә сезгә, хөрмәтле укучыларыбыз, Теләче газетасы белән бергә булуыгыз өчен бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Җиңүчеләрне ихлас күңелдән котлыйбыз. Хөрмәтле Теләче газетасы укучылары, сезне барыгызны да 16-нчы ел белән чын күңелдән редакция коллектив исеменнән тәбрик итәбез. Белгәнегезчә, безнең редакциябыз Теләче информ 15 еллыгын билгеләп үтте. Без шушындый бик зур матур, грандиоз конкурс игълан иткән идек. Һәм менә бүген шушы конкурска нәтиҗәләр ясадык. Нәтиҗәләр ясап, бүләкләр үзләренең ияләренә тапшырылыр дип ышанып калабыз. Һәм киләчәктә дә безнең Теләче газетасына актив язылуыгызны сорап, сез безнең белән берлектә булуыгызны сорап калырбыз.